Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli тамашачылар, эфирда хәерле сәгатьтә тапшыруы. Сезне гадәттәгечә мин Резида Салахова сәламлим. Бүген бездә кунакта бик хөрмәткә лаеклы шәхес. Милли сәнгатебезгә зур өлеш керткән яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты, Кырым Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Гөлзада Пасафиуллина. Ассаламу алейкум, Гөлзада апа. Ва алейкум ассалам. Гөлзада апа, без сезне күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен. Менә шушындый сораудан башлыйк әле. Сез намаз укыганда да мин һәр даим илебезгә, дөньябызга тынычлык сорыйм Аллаһ Тәгаләдән дисез. Без авыр чорда яшибез дип саныйсызмы? Юк. Авыр чорда түгел. Авыр чорлар артта калды инде. Безнең әтиләр, әниләр, бабаларыбыз яшәгән заманнар. Анда бисмилла сүзен дә әйтергә ярамаган. Ураза да тутарга ярамаган, намаз да укырга ярамаган. Менә ул авыр чорлар. Ул безнең бала чагы иде. Хәзер, Аллаһка шөкер, кая теләсәң шунда үзең теләгәнчә сөйләшә аласың, үз телеңдә сөйләшә аласың, намазыңны укый аласың, дугаңны кыла аласың, уразаңны тота аласың. Без шул кадәр рәхәт заманда яшибез. Әмма ләкин үзебез авыр айтабыз. Бу заманның катнашы юк моңа. Ничек итеп авыр айтабыз без аны? Дөрес яшәмичә. Мәсәлән, менә тумыштан иң башта без тотынабыз гынах җыярга. Дөрес яшәмичә. Гынахны җыябыз. Кайбер кешеләр шул гынахын җыйган килеш китеп та бара бу дөньядан. Ул аны чистарынырга, аннан арынырга икәнен уйлап та карамыйлар кайбер кешеләр. Кайберәүләр ниндидер бер яшькә килеп җиткәч, ул инде уртарак яшькә килеп җиткәч, 40-лардан узгач, 50-ләргә җиткәч, аңлый башлыйсың, кем син? Син кем? Ни өчен килдең бу дөньяга? Аллаһ Тәгалә сине ни өчен тудырды бу дөньяга? Ашап, ичеп, рәхәт кичеп, рәхәтлекләрне тоеп, тәнең ичендә теге тәмле ашап, матур киенеп, сәяхәтләр кылып, шуның өченме сине Аллаһ Тәгалә тудырды бу дөньяга? Әллә тагын берәр максаты бармы? Синең тууыңның бу дөньяга тагын берәр максаты бармы? Юкмы? Шуңа күрә максат турында уйланырга кирәк. Максаты бик зур. Кемгә кирәк? Аллаһ Тәгаләгә нәрсәгә кирәк? Сине бу дөньяга тудырып, шундый камил итеп тудырып, бөтен кулларыбызга карыйк, йөзебезгә карыйк, гәүдәбезгә карыйк, бөтен эшне эшли алабыз, кулларыбыз белән, башыбыз нинди уйлар уйлый ала, нинди йөзебез, нинди матур, гәүдәбез нинди матур, хайваннарга кара, башка җәнлекләргә кара, һәм үзеңне чагыштыр. Шушындый камил итеп сине тудырды, шуның хәтле гомер бирде, 70 ел, 80 ел, 90 ел. Шушы гомерне нәрсә өчен бирде? Шушылай рәхәт чигеп яшәр өчен генә бирдеме? Әллә монда берәр безгә вазифа ул йөкләдеме? Менә әлбәттә йөкләде. Шуның өчен Коръәнне бирде. Шуның өчен дини китапларны бирде, Тәүрәтен бирде, Инҗилен бирде, Коръәнебезне бирде. Һәм Коръәндә инде иң соңгы китап итеп, иң соңгы пәйгамбәр итеп хадисләрен бирде. Ничек яшәргә безгә? Баштан ахырга кадәр ничек баланы тәрбияләргә, ничек бала туганнан үлгәнче бөтенесен ул безгә өйрәтте. Шуны өйрәндә, шул кушканча яшә генә. Шуңа күрә һәм инде син әлбәттә бик күп бу дөньяны шушылай матур килеш яшәтү өчен бик күп изгелекләр эшли аласың. Дөрес яши аласың. Һәм гынах та җыймыйсың. Гынахлар өчен аннары җавап та бирәсе булмый. Теге христиан динендәге кешеләр, алар бит баралар грехи отпускать дибиме. Безгә гынахларыбызны да нитәсе булмый, отпускать итәсе булмый. Үзең дөрес яшәп, дөрес бу дөньяда китәргә. Дөрес яшәп, дөрес китәргә бу дөньяда. Яхшы битсен. Менә әйттегез инде, кемдер 40 яшьтә килә, кемдер 50 яшьтә килә шушы гамәлгә дип. Үзегез дингә кайчан якынайдыгыз, Гөлзада апа?
Әйтеп булмый мин фәләнчә яшьтә килдем дип. Чөнки мин тумыштан Аллаһ Тәгалә безне исламда тудыра бит. Мөселман итеп яралта Аллаһ Тәгалә. Балаларның бөтенесе, бөтен балалар исламда. Аннан соң инде алар кайсы кая нитәләр. Мин менә үземне хәтерли белгәннән бирле бисмилла белән, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шушы сүз белән, бисмилла белән мин атладым. Һәрбер аягымны атлаган сайын мин, хәтта хәзердә оныкларым кайвакытны көлеп куялар. Шулай яратып кына көлеп куялар. Капкан сайын бисмилла, капкан сайын бисмилла. Дәвани кичкенә әйтә, бер тапкыр гына әйтеп куйсаң булмыймы соң аны ди. Юк, әйтәм, капкан сайын улым, капкан сайын бисмилла әйтәм. Менә шул бала чагымнан хәтерлим. Аннары кешеләр көләләр иде, малайлар көлә иде, зурайып инде анда артист булгач инде янымдагы эшләүчеләр минем белән көләләр иде миннән. Әмма мин ишемдә ул минем сизә идем. Мине Аллаһ Тәгалә белән, Аллаһ Тәгалә мине саклый. Менә шушы бисмилла белән мин аңа тоташам. Мин аның белән бисмилла әйтмәсәм, мин яңадан тиз генә әйтеп куя идем. Мин айрылган шикелле. Үземне тоя идем Аллаһ Тәгаләдән айрылган шикелле. Аннары инде уйлана башладым, чыннан да, ни өчен килдем мин бу дөньяга? Кара, миңа бөтенесен биргән. Матур итеп яраткан мине, миңа әле талант биргән, шуның өстенә. Чәчләрем минем бөдрә, шундый инде. Гомумән инде матур инде. Адәм баласы матур бит инде. Һәммә кеше матур ул. Аның матурлыгын эзләсәң, һәммә кешедән табырга була. Аннары уйлый башладым, мин әйтәм, нәрсә эшләргә тиеш мин? Җырлыйм инде, ярар, кичкенәдән җырладым, биедем. Юк, бу түгел. Җырлап нәрсә? Кешеләр ял итәләр, шулай рәхәтлек алалар үзләренә. Ниндидер моның булырга тиеш бит. Максаты, бу җырның ниндидер максаты булырга тиеш. Шуннан мин гастрольләрдә йөргәндә мәгънәле җырлар эзлим. Халык җырларында мәгънә, ул халык җырларында, тәрбия халык җырларында һәм мөнәҗәтләр, бәйтләр. Безнең татар халкында булган мөнәҗәтләр, бәйтләр хәтле бер халыкта да юк. Гомумән бәйтләр бер милләттә дә юк шундый. Ул бит бәйтләр үлгән кешеләргә багышланган. Үлгән кешегә без гадәттә, менә мин аны аннары аңладым, мөселман ислам динендә дуга укыйлар. Дуга, Коръән укыйлар аңа багышлап, 40-на кадәр, аннары 50 ничә көннә кадәр Коръән укыйлар, аннары дуга укыйбыз. Дугалар укыйбыз инде, аларга багышлап, урыннары җәннәттә булсын дип. Бит менә бу бәйтләр, ул бит шул ук дуга. Чөнки ул анда шул кешегә багышлана, һәм шул кешенең яхшы яклары искә алына. Яхшы яклар, ул аңа дуга булып бара. Бездә күп ул бәйтләр. Аннан соң ул мөнәҗәтләрне җыям, авылларда теге магнитофон тасмаларына язып, җыйдым, ярый. Сәхнәдән үзем җырлыйм, гел теге җырларны, халык җырларын җырлыйм, композитор җырларын җырлыйм. Шуннан бер вакытны Аллаһ Тәгалә мине очраштырды Куддус абый Хыснуллин белән. Куддус абый мине галимнәр белән, дин галимнәре белән таныштырды. Теге Иялидә эшләүче галимнәр белән, анда фарсы телендә, гарәп телендә шулар белән. Мин әйтәм, мин менә бу сүзне аңламыйм, мөнәҗәтләрдәге сүзләрне бөтенесен аңлайм. Мин әйтәм, миңа зинһар өчен нитегез, аңлатыгыз, нәрсә? Мин бит аны аңламыйча җырлый алмыйм инде. Әйтә алмыйм. Алар белән бәйләнешкә кереп, алар миңа аңлаттылар, сүзләрен аңлый башладым. Шуннан соң сәхнәдә җырлыйсым килә, әйтәсем килә, ярамый. Ул вакытта ярамый. Радиода да ярамады, радиога язылырга да ярамады, сәхнәдә дә, бер җирдә дә ярамады. Ул менә шулай түгәрәк ниләрдә генә, Коръән ашларында, шундый очрашуларда гына мөмкин иде. Анда да әгәр дә теге ниләр булса, тикшерүчеләр, теге затлар булса, анда да алар хәбәр бирәләр, сине гаепләргә мөмкин. Шуннан бу 90-нчы еллар
мине күп җыелды шушы мөнәҗәтләр. Кыттус абый миңа күп итеп бирде. Алар тупланган иде, Ялидә тупланган һәм Каюм Насыйри музее ул вакытта. Каюм Насыйри бик күп җыйган мөнәҗәтләрне. Ул бит гомумән тәрбия белән Каюм Насыйри безнең әле аның турында ачылып бетмәгән. Ул искиткеч шәхес. И шуннан соң менә мине шушы Каюм Насыйри музеена китертеп, Кыттус абый миңа мөнәҗәтләр тыңлатты. Бик күп мөнәҗәтләр, шулар арасыннан үземә ошаганнарын, күңелемә ошаганнарын сайлап алдым да радиода бер только радиода гына язып була ул вакытта, бер кая да язылып булмый. Шуна радиода төнне җыр язабыз дип әйтеп, ишек төбенә кеше бастырып, шулай итеп без аны яздык. Мөнәҗәтләрне бер төнне яздым. Күп итеп һәм аны бер диск итеп чыгардым, Аллага шөкер. Кассета итеп башта, шуна теге менә минең Сөембикә костюмы үзем теккән, костюмны киеп шайтырып ниттем чыгардым. Аннан соң диск итеп инде чыгардым. Шул кассетларны өләштем, бөтен дөньяга өләштем. Дискны инде бөтен дөнья башта пластинка чыгардым. Аннары гына кассета. Шушы пластинканы теге конгресслар, мин конгрессларда күп катнаштым, аннан соң Төркияләргә, башка илләргә барга туры килде. Шунда шуны алып бара идем. Күп Тыйылса да курыкмадыгыз инде, Гөлзат апа. Мин шуны өләштем. Һәм иң беренче тапкыр Тинчурин театрында мөнәҗәтләрдән генә торган Мәрхәбә дип аталган концерт бирдем. Анда беренче бүлегендә шушы Мәрхәбә дигән мөнәҗәтләрдән генә тора, икенче бүлегендә халык җырлары гына. Аны язып алдылар, ул Татарстан телевидениесендә фондта саклана. Аннар инде мин аны диск итеп тә чыгардым. Бәлки әле монда сездә дә, менә Хызурда да әле бәлки алар күренер әле, иншалла Ходай насыйп итсә. Менә шулай шушы мөнәҗәткә ябышкач, мин аңладым, мин инде изге эш эшлим. Мин бу мөнәҗәт мин Аллаһ Тәгаләнең динен үтим. Миңа биргән, ул миңа тавыш биргән, ул миңа моң биргән, матур тавыш биргән, матурлык биргән, сәхнәгә чыгарга, кешеләр алдында чыгыш ясарга. Мин шушы мөнәҗәткә ябыштым һәм халык җырларына. Халык җырларында шундыйлары бар. Ул хәтта менә бу туган телне мин иң беренче тапкыр җырладым марш темпында. Чөнки туган тел биттек инде без, бетәбез инде без, менә хәрүләбез инде без. Менә шундый. Аның көе, моң белән, ни белән инде. Ул да яхшы. Әмма ләкин мин андый кеше түгел. Без бетмибез, без яшибез, без әле булдырабыз, без әле тагын Алла бирсә, без әле торгызабыз, дәүләтчелегебезне әле без торгызабыз. Менә шулай итеп, мин аны марш темында җырлап киттем. Һәм башыма шундый идея туды. Каһарман җырлар фестивале. Каһарман җырлардан җыр чыгарга, диск чыгарга, аны да эшләдем. Каһарман җырларны тыңлагач, теге яшисе килә. Үзеңнең кем икәнеңне аңлыйсың. Юк, мин бит мискин түгел. Минем телем дә бар, динем дә бар. Менә минем нинди китапларым бар. Минем милләтемнең нинди зур фольклоры бар. 12 томлык фольклор китабы. Анда бөтенесе, анда җырлар да, бәйтләр дә, анда менә мондый калын 3 томда Нақи Исәнбәтнең мәкаләләр һәм әйтемнәр. Анда бөтен дөньяның минем милләтемнең генә түгел, бөтен дөньяның акылы сыйган. Менә шушында. Шушыларны укыганнан соң мин инде программаларымны, җыр программаларын бөтенләй башкача. Мин үзем режиссер, үзем сценарий авторы һәм мин инде ясый башладым программаларымны шулай иттереп. Бу минем концертыма килгән кешеләр уйлансыннар. Ял итеп рәхәтләнеп шулай итеп кенә китмәсеннәр. Уйлансыннар. Ни өчен яшиләр бу дөньяда? Арасына мин сүзләр дә куям. Сүзләр белән уйландыра торган шулай итеп, анда тарих та, анда дин дә, анда бөтенесе, анда яшәеш. Менә шулай итеп бик күп программалар ясадым. Бер 8 программа Татарстан телевидениесе фондында да саклана, Аллага шөкер. Менә шуннан мин инде аңладым үземнең миссиямны. Димәк, мин тарихы да, теле дә, дине дә,
анда бүтін татарның ақылы да шуларны миңа Аллаһ Тағала халыққа жеткерер өчен миңа биргән ақылын да, матурлығын да, талантын да. Шуңа күрә мин шушыны алып барырга тиеш. Мин ябыштым тамырларга, милләтебезнең тамырына. Чөнки анда бөтенесе бар. Миңа кирәк мизләргә, әллә каян монда бөтенесе бар. Ә кирдән динебезгә әйләнеп кайтсак, дин темасына. Дигә инде намазга басуым. Мин һәр вакыт шандым, Аллаһ Тәгаләнең бар икәнне, мин күрдем аның сифатларын бөтен табигатьтән, бөтенләр. Ул тәрбиядән килгәнме, Гөлзат апа? Ул вакытта үзегез әйтмешли тыелган заман. Күрәсең тәрбиядән, тыелган заманда менә булай бәрмәсәң, менә бу кирегә китми. Менә ул бәрә ул тәрбияләгәндә сиңа алай эшләмә ди, алай эшләмә, һәм шунда син уйлый башлыйсың. Ни өчен алай эшләргә ярамый? Менә әтиәниләргә ул вакытта аларга кушмадылар. Безнең авызыбызга мәктәптә су каптыралар иде ураза айында. Менә шулай итеп, шуннан соң инде намаз әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар укыйлар иде, кашып пысып, ниндидер бер йортта. Менә бу тәравихларны алар укыйлар иде. Алар баралар иде, ниндидер бер йортка җыелар, ул йортны аннарысын разоблачать итәләр, аларны гаеплиләр итәләр, аннары тагын башка йортка алар үтәләр. Шулай итеп, без шуларны күреп үстек. Һәм менә мин ничек миңа эләккәндер ул Гаяз Исхакыйның Кәҗүл читек. Шул Кәҗүл читектә анда менә шуны укымасаң син татар түгел. Шуны укысаң инде син татар буласың. Шын менә мин шул кадәр ул миңа нитте, тәэсир итте, аның тәэсир кеше шул кадәр. Ул анда читек түгел, аның мәгънәсе бөтенләй башка. Анда менә шушы рухи мирасыбыз безнең, рухи байлык ул безнең. Шуңа күрә мин намазга бастым. Минем кызым Резидә ул намазга миннән алдарак басты. Ни өчен ул гарәп җегетенә кияүгә чыкты. Ул китте Йәмәнгә. Шунда мин әйтә, әни, мине чакыра инде, мин барырга тиеш анда. Әни, син килсәң, икебез бергә намазга бастыр идек. Синең белән намаз укыр идек бергә. Ул уже укый, ул анда укый. Ә мин намазны беләм, әмма ләкин мин үзем басып әле укый алмыйм. Шуннан мин анга баргач, тәһарәтләр алдык та иң беренче эшебез намаз. Ашаганчы, ишкәнче, әйдә әни намаз укыйбыз. Шулай итеп, иң беренче мин аның белән бастым. Минем теләгем зур иде, әмма ләкин мин бер ниндидер этәргеш кирәк булган. Ну, теге укый алмам, дөрес укымам дип, ул укый, мин аның артыннан шулай итеп, беләм бөтенесен, дугаларым бөтенесен беләм. И шулай итеп бастым. Аллага шөкер. Һәм мин бу намазда мин теге урысча әйтсәм спасение. Намазда мин күрәм Котылу чарасы. Котылу чарасы ул намаз, котылу чарасы. Мин гынахларыбыз шиксез. Гынахын көненә 1000 бәлки гынах эшлибездер. Әмма ләкин шуны кичкә инде намазга баскач гомумән кичкенә түгел, намазга баскач шуны уйлыйсың. Минем бу гынахларымны Аллаһ Тәгалә гафу итә бит менә шушы намазым аркасында дип. Аннан соң намазның битагын бер нәрсәсен бик күп кешеләр аны теге физик күнегүләргә дә кайтарып кала. Анысы да бар. Әмма ләкин ул уйны туктата. Менә уйны туктатыр өчен yoklар, yok системасы белән дә бик узак күнекмәләр ясадым. Уйны туктатыр өчен адәм баласы шул кадәр узак азаплана. Медитациялар ясый. Медитациялар ниләр анда күнегүләр махсус. Намазда шып туктата. Шып туктата менә шул. Кнопкага баскан. Намаз туктата һәм инде ул намазда туктатырга өйрәнәсең икән, менә тормышта да, менә мәсәлән, шундый ямсыз күренешләр, ямсыз ниләр, ниләр күрәсең дә, шундук шып туктатасың. Уеңны шундук туктатасың. Шуңа күрә намаз ул әле медитацияда. Ул
аны аңлатып бетереп булмый аның файдасын. Ул күнек махсус тән эчендә, җаның эчендә, рухың эчендә, акылың эчендә, бөтенесе эчендә, Хәтерең эчендә. Хәтерең эчендә, әйе. Инде әллә качан астагфирулла. 70-тән узган кешеләр без. Намаз саклый безне. Шөкер. Шөкер. Менә сезнең шөкер яраткан сүзегез, сезнең шөкер сүзе бугай. Шулай бит. Шөкер, әйе. Шөкер ана кылып яшәргә кирәкме, Гөлзада апа, әйтегез. Мине Шөкер апа дип әйтәләр. Теге племянникларым инде. Шулар әйтәләр инде. Шөкер апа. Шөкер димиче бу дөньяда тагын шөкер диюдән башка бу дөньяда тагын нинди сүз бар? Шу Алла сүзе, бисмиллаһир-рахманир-рахим, һәм шөкер. Фикер, шөкер, зикер. Минем өчен өч әйбер. Фикерлисең. Ни өчен килдем? Ни өчен яшим? Менә бу моментта, менә шушы мизгелдә менә бу мизгелне миңа Аллаһ Тәгалә ни өчен бирде? Менә бу кешене миңа Аллаһ Тәгалә ни өчен чыгарды? Ни өчен мине очраштырды бу кеше белән? Бу бит тикмәгә түгел, бөтенесе. Ул Аллаһ Тәгаләнең хикмәтләре. Һәм шөкер. Шөкер димиче, моңга шөкер димиче. Бу кулларыма, бу акылыма, бу матурлыкка, бу дөньяда, бу хозурлыкка шөкер димиче. Ләкин Аллаһ Тәгалә бит сынаулар да җибәрми Ни тормый. дисең? Сынаулар да була. Ансынада. Әгәр шул сынауны бирмәгән булса, бу сынауны мин үтмәсәм, мин нәтиҗә ясамаган булыр идем. Ялгышмас өчен, бүтән ялгышмас өчен. Сабак алыр өчен. Сабак алыр өчен. Әйе, ул бит сынауларны шуның өчен бирә. Шуңа күрә бөтенесенә шөкер. Кайгыга да, хәсрәткә дә, шатлыкка да, чөнки алар бөтенесе мизгел генә, үтә дә китә. Кайсы заграк сүзләр, кайсы күпме, әмма үтә дә китә. Сабыр тагын менә, эш һәм сабыр. Сабыр. Мин элек уйлыйдым, Ходаем, бу сабырның ахыры бар микән? Сорыйдым, буның ахыры юктыр. Күпме сабыр итәргә була инде? Күпме мин сабыр итәм? Гел бит сабыр итәм. Бөтенесенә сабыр итәм бит, бөтенесенә. Авырлыгына да, эшенә дә, теге хезмәтенә дә, теге начар кешеләрдә тормышта күпме очрый, начар сүзләр күпме. Бөтенесенә бит сабыр итәм. Моның ахыры булыр микән? Юк. Моның ахыры юк. Моның ахырын үлгәч кенә беләсең. Сабыр, гомер буе сабыр итәргә, гомер буе бөтенесенә, яхшысына да, шатлыкларга да сабыр итәргә кирәк. Чөнки аларны күтәрү бик авыр. Кайгыны инде һәр кичерергә өйрәндек, ә менә шатлыкны кичерә алмый бик күп кеше. Менә мәсәлән, безнең профессия. Безнең профессиядә сине күкләргә чырып сөяләр. Инде бу алкышлар. Син шундый шанырга мөмкин. Үзең мөмкин шанырга. Чыннан да мин шундый икән. Шундый минем тавышым да, мин шундый матур, шундый ни. Юк. Бер мизгел генә. Менә шушы мизгелгә син түзә алмасаң, аңа шөкер итә алмасаң, моның Аллаһ Тәгаләдән икәнен син белмәсәң, сиңа бит мен Аллаһ Тәгалә бирде. Ул бирде дә, уны алырга да мөмкин. Бүген бирде, иртәгә ала. Күпме кешеләр әнә шулай. Күпме кешеләр харап була. Авыруга сабыша, тилегә сабыша, ишүгә сабыша. Астагфирулла. Шуңа күрә шөкер, сабырлык һәм шөкер коткара. Гөлзада апа, Аллага шөкер, сез инде хаҗ кылганда кеше берничә тапкыр шулай бит хаҗдан үзгәреп кайттым дип уйлыйсызмы? Шулай дип саныйсызмы? Әлхәмдүлилләh. Миңа 3 тапкыр насыйп булды. Беренче тапкыр самолет белән бардым. Самолет белән бик сизмәдем. Ул башта әйттеләр инде авыр була икән. Мин әле Аллаһта бик карт түгел идем. Инде 50 яшьләр шамасы. Барыбер бик авыр тыелмады. Аннары бик әллә ни сизмәдем дә шикелле. Сизәм инде, ниндидер шундый бер вазифаны үтәдем Аллаһ Тәгалә каршында. Әмма ләкин мен әйтәм, юк, миңа тагын барырга кирәк хаҗга.
икенче юлы мен әйтәм авыр булырга тиеш. Автобус белән барыйм әле. Автобус белән 7 тәүлек бардык. Анда араларында мин иң яшы идем. Әбиләр, бабайлар, алар инде авырулар, бөтенесе юлда авырып беттеләр. 7 ил аркылы барабыз. Анда намазын да бөтенесендә чыгып, апрель айы иде, салкын. Бөтенесе авырып беттеләр. Бөтенесе теге утыргычларны менә байтырып күчереп куйганнар, чумаданнарын куйганнар да, чумадан өстенә аякларын куйганнар. Мин иң ахырдан кирдем, миңа урын да калмаган. Урын иң алда теге водительнең артында. Менә моның хәтлегенә аягым. Аякны сузып булмый торган урын. Аяк кына сыя, менә шуйга, тизләрем генә сыя. Шуннан аяклар шишә инде, әмма менә төннә инде булай итеп аякны күтәреп, менә шулай итеп теге аякның нинә водительнең нинә куям. Анда. Стенасы водительнең артында. Тәрәзә инде анда бар, шунга куеп, шулай итеп. Әмма авырмадым. Мин әйтәм, юк, мин авырмыйм. Үземә бер не куйдым, шундый максат куйдым. Юк, әйтәм, мин авырмыйм. Әбиләрне давалап, аларга ярдәм итеп, шулай итеп нитеп бардым. Демәк, махсус авырлык эзләп бардыгыз. Авырлык эзләп бардым. Мин авыр булырга тиешме, әйтәм. Монда авыр. Юк, әле мин авыр түгел. Әле мин түзәм. Менә шулай. Һәм Аллага шөкер, шул кадәр мин риза булып кайттым. Шундый менә эшләр үтәдем. Бөтенесен үтәдем. Җиренә җиткереп үтәдем. Инде bundan соң бармасам була иде. Әмма тагын барасы килә. 3 тапкыр теге. Безнең бит цифрлар 3, 7, 9 шулай. Шуннан мен әйтәм, юк, тагын Аллаһ Тәгалә миңа мөмкинчелек бирде. Матди яктан мөмкинчелегем бар. Мен әйтәм, барам. Самолет белән барып, матур, яхшы, нидә теге отельдә инде яшәп, ансында инде шулай иттереп 3нче тапкыр. Ул аның зәмзәм суыгына нитәрә тора, аннан алып кайтуның. Аның бөтенесенә өләшәсең, бөтен туганнарга, бөтен дусларга. Һәм инде ondan кайткач, беләсезме, ничек дөньяның төрле икәнен беренчедән күрдем. Дөнья, без яшәгән дөнья, әле дөнья түгел. Моның белән генә шикләнми. Моның белән генә шикләнмәгән. Нинди халыклар анда, нинди милләтләр, нинди төсләре, карасы, сарысы, ягы, аппагы дигәндәй. Шунда мин беренчедән мин бит теге гел матурлыкны яраткан, матурлыкны эзләп йөргән кеше. Шунда иң беренче аңладым үземнең милләтемнең, үземнең төркиләремнең иң матур милләт икәнен. Үземнең милләтемә, төркиләремә карата әнә төркиләр килә. Киңнәре бер төсле, монда байраклары анда нителгән, тегелгән, әнә татарлар килә. Шуны мин игътибар иттем. Анда азәрбайҗаннар, бу төркләр, анда алтайлар, анда бөтен үзебезнең Үзбәкстаннар булмасын, төркиләрнең матурлыгына. Анда әллә нинди теге Тын океан ниләр утрауларында яшәүче, әллә нинди анда халыклар бар. Әллә нинди Африкадан килгәннәр бар. Беренчедән шуны аңладым. Икенчедән үз милләтемә карата тагын бер кат минем ярату нитте үсте. Икенчедән бу дөньяда гарипләр, анда бик күп гарипләр, анда теге хәер сораучылар бик күп. Бик күп гарипләр бар. Без күрми дә үтеп китәбез шуларны. Менә садаха биргән итергә, менә шуларны аларга карата теге игътибарлы ни хисе, жәлләү, аларны кызгану хисе, аларны һәм милосердный булырга, милосердие дигән нәрсә менә шул нитте. Аннан соң ничек бу ислам дөньясының, ислам иле бит инде, саф ислам иле, Сәгыд Гарабстаны, һәм ничек монда яшәү рәхәт, җиңел икәнен. Җиңел ни өчен? Караклар юк, угрылар юк, харам юк, харам халал эзләп йөрмисең, теге мага кибетләрдән, ниләрдән, ризык та халал эзләп, бөтенесе халал, бөтенесе, бөтен җирдә халал. Аннан соң берәр әйбереңне югалтып калдырсаң, төшереп калдырсаң берәр әйбереңне, шундук шундук сиңа китереп бирәләр.
әйтәләр синең группадашларыңа, алар ни таный, син кайсы илдән икәнен әйтмәсәң дә таныйлар. Алар шуларга сезнеке бер кеше менә нәрсәдер калдырды, килсен, алсын, яки мәгез алып бирегез. Ул бөтенләй башка яшәү. Ләкин бездә дә михрибанлы кешеләр күп бит Гөлзада. Әлбәттә. Күрәсең менә бу хаҗларга бару, элек бит инде күп булмаган хаҗга бару. Менә бу хаҗга хәзер бит күпләп баралар, Аллага шөкер. Бу күпләп бару ул бик нык тәэсир итә. Ул кешеләрне танысың, шундук танысың. Аларның күбесе, әлбәттә күпмедер процент барыбер нитми, керми бу нигә. Күбесе керә. Шуңа күрә менә сөйнәм мин, күрәм аларны, аннан соң кешене танырга өйрәнә башлыйсың. Менә бу хаҗда булып кайту кеше танырга. Инде элек сукыр ширки шикелле килеп керәсең, кешене танымыйсың, белмисең. Яхшымы ул, начармы ул? Сабыр дигән нәрсә бар, сабыр итәсең. Сабырлыгың белән син ялгыш юлга да кирип китәргә мөмкин. Сине өстерәп алып кына китәләр. Кыз балаларга бигрәк тә куркыныч. Шуңа күрә менә бу кеше тану дигән нәрсә. Менә анда уже менә шушы нәрсәгә ул да бер канга сеңде. Аңа да без ниттек ияләндек. Күрә башладык, кешене таный башладык. Һәм инде менә бу мөселман дөньясында яшәүнең ничек рәхәтлеген, мөселманча яшәүнең ничек рәхәтлеген. Әмма ләкин без бит башка илдә яшибез. Башка милләтләр, бик күп милләтләр, башка дин әһелләре, без аларны гаип итәргә тиеш түгел, без аларның динен кабул итәргә тиеш, чөнки аларда бер дин, бер Аллага табынучылар. Шуңа күрә ничек син сакларга үзеңне? Иң авыры шул. Монда кайткач инде ничек сакларга, ничек яшәргә? Менә шушы саф исламча ничек яшәргә? Менә монда гаилә мәсьәләсе. Чөнки булмый монда, урамда, җәмәгать ниләрендә булмый, аны саклап булмый, күбесен саклап булмый. Менә күп җирдә бит әле менә бу яулык бәйләп нитеп йөргән, менә безнең кызларыбыз бит инде шундый маты менә синең шикелле. Мин татарчарак бәйлим инде менә шулай татарча безнең. Менә син бәйләгәнсең, менә шул саф мөселманча бәйләгән. Менә шушы кызларны гаипләүчеләр бит әле күпме бездә бүген. Шулык татар кешеләре, шулык татар хатыннары гаипләүчеләр күпме. Син бәйләп йөреп кара бер көн. Менә шуны. Мин андый кешеләргә әйтәм, син бер көн бәйләп, менә йөреп кара. Ул бит яулык кына түгел. Ул бит башны каплау гына түгел. Аның астында бик күп нәрсә. Син инде уйлый башлыйсың башкача. Син үзеңне тота башлыйсың башкача. Син уже кешеләргә башкача карый башлыйсың. Ир кешеләргә башкача карый башлыйсың. Шуңа күрә бу яулыкта бик күп нәрсә салынган. Шуңа күрә гаилә монда, гаилә. Кем саклый сине? Гаилә. Ирең, балаларың, зуррак инде киңәйбрәк туганнарың, зур гаилә булып, менә шулай җәмгыять булып, үземнең дөньям. Менә минем мәсәлән, үз дөньям. Бу дөнья бер дөнья, шул дөнья эчендә минем үз дөньям бар. Анда минем гаиләм, балаларым, оныкларым, туганнарым, шулар арасы анда тагын шул фикерне хуплаучылар, аңлаучылар, дуслар да керә. Менә бу Рамазан айы, безне менә шушы җәмгыятьләр белән туплый. Җәмгыять, менә без үзебезнең гаиләбез тупланабыз. Менә бу нигә авыз ачу, ифтарга йөрүйме, авыз ачуга йөрү. Ай, булар туплана, бөтенесе туплана. Без инде теге светский нидә яшибез, дәүләттә яшибез дип әйтәбез бит, име? Светский күп манда дәүләт җитәкчеләре. Алар да шул ифтарда. Алар да баралар шунда. Ул укытучылар, анда интеллигенция, алар да шунда. Чөнки алар да үзләренең туплыйлар менә, үзләренең менә шу түгәрәкләрен туплыйлар, үз гаиләләрен туплыйлар. Менә бу бигрәк тә быел кызык булды. Көн сайын булмаса да, гел менә шулай җәмәгать белән туры килә ифтарга, авыз ачуга барырга. Нинди генә ул мәчетләрдә дә туры килә. Ул гаиләләрдә дә, фатирларда да, зурмы, кичкенәме, зур йортларда да, теге ни йортларында әле, казённый йортларда да.
Кіріп қара әлік. Казионный йортта сен әл оқырға, ауыз ашарға. Мұның рәхәті, міне, бұл заманның нашар, заман не дейбіз? Юқ. Ирек. Бұл заманда файдалана білсәң, шуның қәтлі, мұның мүмкіншіліклері, шуның қәтлі ирек бар, берілге. Алла берді бит бізге мұны, Алла берді. Файдалан ғына. Шуңа көрі, рәхәтләніп, бұл міне Рамазан айында yüzemiz, рәхәтләнәбез. Ұнығым неде? Америкада оқи. Вашингтонда ол музыка терапия бойынша оқи. Қойсы сол? Ширин. Ширин, әйе. Оқи, ұланда оқи. Күн сайын қазірттігі неден сиеш алабыз, оннан күн сайын көріше алабыз. Бұл заман хикмәтләре бит, бұны бит Алла берді. Сөйләшәбез. Сен тұттың ма ораза? Тұттым. İftarda buldun mu? Kimler bilen buldun? Koyda buldunuz? Nişik buldunuz? Bu yolu Araplar bilen bulduk. Bu yolu Türkler bilen bulduk. Ne Hazarani, Tatarlar bilen ciyolşabız. Anlıyorsun mu? Dünya. Nişik? Bu bizim dünya. Bizden kolda bu dünya. Eğer biz bunu tutalsak, özümüz işlete alsak, bir kim bizge tiymeyin. Bir kim. Çünkü bizni Allah'ına saklay. Allah Teala bizden qaralışımız da, saksımız da. Mümkünlükler birüşümüz. İyi. Ul gına. Siz her vaqt işli turgan g'amal ul нәрсә булыр? İzgilik. Күнчелек гадәттә кемгә хас? Allah Teala'nı tanımaudan. Çünkü bütün talant, bütün bulgan barlık, baylık, maddi hem maddi bulmagan baylıklar bütünüsü de Allah Teala'dan. Eğer de sen şunu anlıyorsun iken Allah Teala'dan ikenin sen kimleşmişsin. Çünkü olmanga bir de şunun halli, sana bir de şunun halli. Riza bul bir genine. Demek sen şuna layık. Hürmetli тамашачылар, эфирда хәерле сәгатьтә тапшыруы. Бүген бездә кунакта яраткан җырчыбыз Гөлзада апа Сафиуллина. Гөлзада апа, сезнең сәнгать ул чын тәрбия мәктәбе дип әйткәнегез бар. Менә бүгенге җәмгыятькә карап, сәнгати тәрбия җитәрлек микән? Ничек уйлыйсыз? Сәнгатькә төрлечә караш. Менә уйлап карасаң, менә бу биналар, архитектура дибез инде, бу табигать, бу теге рәсем сәнгате, музыка, шигърият, әдәби әсәрләр, булар бит бөтенесе сәнгать әсәрләре. Аллаһ Тәгалә үзе тудыручы сәнгатьне. Димәк, ул тудырды аны матур итеп. Һәм ул шулай матур булырга тиеш. Һәм ул шул вакытта безгә матурлыкны да бирде, ямсызлыкны да бирде. Позитив, негатив дип әйтим инде, урысча дип әйтсәм, име? Караңгы якны да бирде, якты якны да бирде. Һәм сәнгать тә шулай. Матур әсәрләр бар, ямсыз әсәрләр бар. Ә моны айыра белер өчен баланы кичкенәдән баланга кирәк өйрәтергә. Нәрсә матур, ә нәрсә ямсыз. Этика, эстетика дигән сүз бар. Шулай бит. Ничек булса яхшы, матур була, ничек булса ямсыз була. Мин җырчы буларак инде җыр сәнгате турында әйтәм. Гәрчә башкага кагылсак та була. Менә мәсәлән, теге рәсем сәнгате кайберәүләр әйтә, күпләр әйтәләр, диндә рәсем сәнгате тыелган диләр. Ничек инде тыелсын? Ул бит матурлыкны тудыра. Ул бит кешенең матурлыгын ясый. Мәсәлән, әле күптән түгел генә бер безнең художник Рифкат абый Вахитов шуның ул Тукай бүләгенә үзен куйган иде. Ул бирмәделәр, әмма ләкин бик көчле художник, рәссам,
шуның тақдир итү кичәсенә барган идем. Шунда ул Бакый Урманчыны ясаган, Мәрҗәнине ясаган, ул Батыршаны ясаган, ул Кол Шәрифне ясаган, ул Сәлих Сәйдәшевне ясаган, Илһам Шакировның менә портретларны ясаган. Искиткеч дөреслек, матурлык шын итеп ясаган. Мәрҗәни Каюм Насырины ясаган. Без белер идекме бүген? Аларның менә шушы рәсемнәрне күрмәсәк, аның ясаган рәсемнәрен күрмәсәк, аларны күз аллар идекме? Без күз алламас идек. Димәк, бу рәсем сәнгате Киләчәк буынга тапшырыр өчен. Безгә безнең хәтеребезне саклар өчен, безгә теге шушы галимнәребезне, безгә хезмәт иткән кешеләребезне күз аллар өчен кирәкле. Димәк, бу Аллаһ Тәгалә монга каршы түгел. Каршы булса, ул бу кешегә мондый илһам бирмәс иде аларны ясарга. Музыканы алыйк, музыка сәнгатен. Мәсәлән, ул Бах, Бетховеннар, Гайденнар, Моцартлар теге заманнарда күпме инде гасырлар буе аларның әсәрләре бүгенгә кадәр килеп җиткән һәм бүген дә яңгырый. Бүген дә аны тыңлыйлар, яратып тыңлыйлар һәм аннан илһам алалар. Бу бит Аллаһ Тәгаләнең хикмәтләре. Ләкин бит менә сәнгатьтә матур бар, ямьсез бар. Негатив бар, позитив бар. Позитив бар. Бүгенгесе көндә җәмгыятебезгә карап, ничек менә кайсы артык, позитивы артыкмы, әллә негативымы? Менә эстрадага килсәк, мәсәлән. Менә шул вакытта без хәзер алыйк, менә алар сакланды, менә сакланып киләләр. Иң борынгы ул рәсем сәнгате бөтен сакланып килә. Ә менә бүген нәрсә безнең музыка сәнгатендә, җыр сәнгатендә нәрсә сакланып килде? Мәсәлән, Җиһановларның, Фасил Әхмәтовларның симфониялары да, алар Казан симфониялары, алар сакланып килде һәм сакланачак алар. Моннан соң, чөнки бу инде классика. Классика ул мәңгелек әйбер. Бүгенге менә эстраданы алсак, һәм халык җырларын алсак, халык җырлары ул инде классика. Чөнки алар, без белмибез, ничә ел элек алар җырланган, ничә ел элек сакланып килгән, елдан-ел алар матурая, елдан-ел аларга кемдер үзенең ниен исти, бормаларын исти, матурлыгын исти, матур тембры белән башкара һәм уланы алдагы киләчәк буынга илтеп тапшыра. Бу халык җырлары. Эстрадага килсәк. Эстрада, менә ул һәр утырды. Мәсәлән, халык җырын ул язганда мин җыр язам дип язмый. Теге Бахлар, Бетховеннар да шулай ук. Алар мин һәр җыр язам дип язмаган. Ул аны борчыган, ул түзә алмаганнан нотага төшергән аны. Ул мәҗбүр булган утырырга инструмент янында. Күңел халәте димәк. Халык җырлары да шулай. Ул үзеннән үзе туган матурайган шулай. Эстрада. Менә бүген миңа акча эшләргә кирәк. Миңа менә җырга сүз язырга кирәк. Миңа җырны шушы сүзгә музыка язырга кирәк. Любой сүзне ала да ул, шуңа музыка яза. Утыра да тык. И все, мә сиңа җыр, мә син җырла. Җырчының ала да ул җырлый, ул аның ние юк, зәвыгы юк. Аны гаеп итеп булмый. Ул мискин ул. Алар мискиннәр, анда күпме йөзләгән җырчы бит безнең инде хәриме. Алар мискиннәр, аларны мин гаепләмим, аларны мин жәллим мин аларны. Чөнки ул мискин уйламый, сүзе турында да уйламый, бу музыкасы турында да уйламый. Бит ул теге электр тогы шикелле аның тәне аша үтә. Оның тавышы аша үтә һәм ул аны кешегә бирә. Бу нинди дару? Бу дарумы? Әллә агумы? Дарулар күпме аптекада сатыла. Шуның шикелле. Бу да җыр да бүген агуга әйләнде. Бу агу эстрадада әйтмим мин бөтенесе. Аның арасында бар. Аллаһка шөкер, Аллаһның биргәненә шөкер, бик матур тавышлы, шундый талантлы, Алладан таланты булган җырчылар да бар. Һәм бар, мин җырчы булам дип, бернинди таланты булмыйчы, һәм әле ул тагын тырышса иде, тапса иде, матур әсәрне, халык җырларын ничектер табып җырласа иде. Ул бит җырлый, бу бит теге сүгенү шикелле. Менә рэп бар, рэп. Рэпның тоже бар. Менә миңа оныгым гел тыңлата. Мин әйтәм, син рэп тыңлыйсың, миңа да тыңлата әле. Тыңлата ул миңа. Менә мин әйтәм, резюме. Һәммәсенең ахырында. Ничек? Бу ничек сиңа?
ул әйтә, монсы әйбәт дейді, әни, монсы әйбәт түгел. Монсы ни өчен әйбәт? Менә монда бар позитив энергия. Ул уже сизә, ул бик күп тыңлый музыканы, һәм ул уже сизә аны. Мин дә куя ул, мин шундук тыңлый, уже я булам, моны кирәкми. Һәм менә шулай. Җырларда да шулай. Менә безнең җырларда шулай. Алар мискеннәр, аларның зәвыгы юк дисез. Зәвыгы Шушы юк. зәвыкны кем үстерергә, кем тудырырга тиеш аны? Кем өйрәтергә тиеш? Ул белем бирү йортларында бирергә, өйрәтергә тиешләрме? Өйрәтәләр. Белем бирү йортларында өйрәтәләр. Менә мәсәлән, музыка училищесында безнең бүлекчә бар иде. Фольклор факультеты бүлекчәсе, анда халык җырларын, ул Венера Хасановна, ул 40 ел җыр бию ансамблендә хормистр булып эшләгән. Ул шундый ниләрне, менә минем Ширинем оныгым, ул анда нитте, өйрәнде, халык җырларын ул аңа өйрәтте. Менә ничек итеп җырларга. Әгәр ул бирмәгән булса, минем оныгым тоже киткән булыр иде шул эстрада буенча. Ул анда бармады, кирмәде. Мин популяр булыйм дип, ул бер кайчан бер сәхнәгә менмәде. Ул бер тапкыр сәхнәгә менгән бала түгел әле. Ул теге үсте, фестивальләрдә катнашты, төрле фестивальләрдә катнашты. Әмма ләкин мин җырчы булам дип, аның андый уе да юк. Башында уе, гәрчә аның тембры да искиткеч матур. Аның инде репертуары хәзер бай шундый. Ләкин менә теге моның белән акча эшләү, бу җыр белән акча эшләү дигән нәрсә аның нинде юк. Бу бит акча эшләү теләге туды буларда. Әз генә җырлый белә, и акча эшләү теләге. Юк. Акча эшләү өчен мөмкин бик күп нине сайларга, һөнәр сайларга мөмкин. Әмма ләкин син мөмкин җырларга үзеңнең дусларың арасында, мәҗлесләрдә, анда туганнарың арасында, мәктәптә анда әле зур сәхнәгә чыгып җырлар өчен, аның өчен бик зур мастер булырга кирәк. Бик зур мастер. Чөнки ни өчен? Чөнки җырларга да син мөмкин, җырлый да белергә мөмкин. Әмма ләкин син менә шушы җырны, шушы сүзне, шушы көйне үзеңнең йөрәгең аша үткәрергә тиеш. Әгәр син йөрәгең аша үткәрә алмасаң, син дава бирә алмыйсың. Дава бирә җиткерә алмыйсың һәм дава бирә алмыйсың. Син даваларга тиеш. Син җырың белән кешене даваларга тиеш. Син агулыйсың. Бу җырларың белән син кешене агулыйсың. Чөнки аннан зыян гына. Әнә концертларга барабыз. Баш тубал булып чыга кая. Мин һәр концертларга йөрим. Аллага шөкер. Менә бу мәсьәләдә мин мөнәҗәтләрне әлбәттә ул давалаучы мөнәҗәтләр, бәйтләр, алар халык җырлары, алар мин мөнәҗәтләр нинди хәлдә менә бүген? Аны җырлаучылар бармы дөрес итеп? Бар. Мөнәҗәтләр менә торган сайын хәзер күбрәк, Аллага шөкер, мөнәҗәтләр җырлыйлар да, әйтәләр дә һәм мөнәҗәтләрне тудыралар да, язалар да. Бик күп хәзер мөнәҗәтләр язучылар. Ни өчен? Бик күпләр уйлый, мөнәҗәтләр ул искелек калдыгы дип. Юк. Мөнәҗәтләр ул менә шушы моментта, менә шушы мизгелдәге кешенең психологик кичерешләре. Психологик кичерешләрен сүзгә сала, көйгә сала. Ул уйлап утырмый, менә моңа мин нитим әле, языйм әле дип. Ул менә бу сүзне языйм әле дип утыр. Ул дуга шикелле. Без бит дуганы бер үк дуга тукымыйбыз. Төрле вакытта төрле дуга. Төрле бу вакытта, бу халәттә мондыйны, бу халәттә мондыйны мөнәҗәтләр дә шулай. Шуңа күрә бүген бик күп мөнәҗәт язучылар. Һәм мин бик сөенәм. Әле бик күп кеше белми мөнәҗәтләрнең нәрсә икәнен. Аның кешен белми әле бик күп кеше. Чөнки ул нишекелле теге Коръән шикелле, Коръән белән чагыштыру дөрес булмас. Әмма ләкин миңа Мәскәүдә 2004 елда үтәргә туры килде курслар. Музыка терапия курслары үтәргә туры килде. Менә шунда бик зур галим ул курсларны оештырган иде. Ул бара, хәзер дә бара. Чит илләрдә музыка терапия бик киң таралган. Мин алып бардым үземнең мөнәҗәтләрне, шунда рәсемсез генә, шулай гына, кем икәне билгеле түгел, һәм Коръән тәфсирен алып бардым. Мин инде ул вакытта үземнең студиямны ясаган идем. Юк, Коръәнне алып бардым, тәфсир түгел, ансы башка. Шуннан бирдем мин аңа.
шы ак язылмаган, Коръәникәдә язылмаган, мөнәҗәтләрдә язылмаган. Ул тыңлады да бик зур галим. Ул миңа әйтә. Гафу итегез, нинди милләт кешесе һәм нинди дин? Ул фамилиясе Шушарджан. Шушарджан. Ул башта хирург булып, кардиохирург. Ул медицина институтын бетергән һәм бик күп операциялар ясаган йөрәккә. Шуннан соң ул аның таланты булган җырга сәләте. Шуннан соң ул консерваториягә кереп, консерваторияны тамамлый. Шуннан соң теге классик әсәрләрне операларда җырлый, итальян ниләрендә җырлый, сәхнәләрендә, Италия сәхнәләрендә, зур сәхнәләрдә җырлый. Шуннан соң ул килә менә шушы музыка терапияга. Ул инде хәзер, аңа хәзер, ул минем яшьләрдә. Миннән олырактыр бәлки. Менә шушы анда медицина институты, шул медицина институтында бар экспериментальный лаборатория, һәм ул анда музыканы экспериментлар юлы белән ауруларны тикшереп, нитеп менә шайтыр бул экспериментлар куеп. Һәм ул инде шундук таный. Мөнәҗәтне бирдем, ул тыңлады, икенче көнне килде, инде әйтә, бу син ди. Юк, әйтәм, мин түгел. Юк ди, син ди. Мин нитәсем килми инде. Беләсем киләдерсен. Шуннан әйтә, нет, это ты ди. Это ты, и это имеет очень мощную энергетику. Это от многих болезней. Это помогает мөнәҗәт. Ә мин инде белә идем. Чөнки миңа Һиндстанда 4 тапкыр булырга туры килде. Мин теге гыйлем истәп йөрдем. Гыйлем истәп. Теге тарикат нинде дә эзләдем, юлыннан да эзләдем, суфизм буенча да эзләдем. Һәм Һиндстанга да бардым, йога буенча, системасы буенча да бардым, заниматься да иттем йога буенча. Шунда бер храмга алып бардылар. Шул храмда мин мөнәҗәтләремне бирдем аларга. Бүләк иттем. Нәрсә бар, ул вакытта минем мөнәҗәтләр, җырларым бар, халык җырлары, бирдем аларга, калдырдым. Шуннан соң күпмедер ел үткәч, бер 2-3 ел үткәч, яңадан барырга туры килде. Һәм мәйтәм, мине алып барыгыз әле теге нигә, храмга, кайда без булдык. Шунда бардык. Анда медитация ясыйлар, йог системасы буенча. Мәйтәм, әйдә медитация ясыйбыз шунда. Шуннан карыйм, минем мөнәҗәт. Сиздерәсем килми. Нәрсә бу, мен әйтәм? Бу нәрсә? Сорадым инде, шунда йөргән нидән кешедән инде. Ул әйтә, шул Индустан инде. Ул әйтә, а это, говорит, к нам приехала из России одна женщина. Вот это мы уже несколько лет уже мы занимаемся этим. Ее вот это, мы уже переписывали, ее уже вот это все это. Да, мы переписываем, занимаемся, все, говорит, слушаем ее. Да, я говорю, ну интересно, а какая его действие? Вот мы, когда медитируем, мы включаем, у нас своя медитативная, говорит, музыка есть, включаем. А вот это, говорит, нам больше нравится. Мин ул турда сөйләгәнем юк. Сөйләгән, һәр мин беренче тапкыр әйтәм. Кайдыр әйткәнем бар. Әлбәттә әйткәнем бар. Но мин үзем аның беләм нәрсә икәнен. Һәм кая барсам мөнәҗәт әйтәм. Аллаһка шөкер. Нинди концертта булмасын, очрашуда булмасын, мөнәҗәт әйтәм. Һәм кешеләргә әйтәм, тыңлагыз мөнәҗәт, языгыз мөнәҗәт, әйтегез, зикр әйтегез, зикр. Рәхмәт, Гөлзат апа, берничә мизгелгә тукталып торыйк. Бүген даими сәхифәбездә хаҗ турында сөйләнер. Хаҗ кылу. Мөселманнарның Зөлхиҗҗә аеның башында гыйбадәт кылу нияте белән Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләре һәм тирә-юньдәге махсус урыннарына бару. Хаҗ кылу ислам диненең 5нче баганасы булып тора. Хаҗга җыенган кеше, мөселман, балык яшендә, үз акылында ирекле булырга тиеш.
Моңа өстәп, бу кешенең хаҗга бару һәм кайту өчен җитәрлек акчасы, гаиләсенең хаҗ сәфәре буена яшәрлек малы булу да зарур. Хаҗга баруның үз шартлары да бар. Ул да булса, хаҗга җыенган кеше сәламәт булырга тиеш. Хаҗга бару юллары тыныч булуы мөһим. Хатын-кыз хаҗга ире яки үзе кияүгә чыгарга ярамаган ир кеше белән генә бара алу шарт. Иреннән аерылган хатын-кыз билгеле бер вакыт аралыгыннан соң гына хаҗга бара ала. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген Гөлзада апа Софиуллина һәм без дәвам итәбез. Гөлзада апа, сез бит бик күп балаларның остазы. Сүзем әлбәттә Сөембикә варислары фестивале турында. Шул балалар арасында мин дә бар, Кырым Республикасына барып, Сөембикә варислары фестивалендә катнашып, җиңүләр яулап йөргән чаклар истә, Аллага шөкер. Менә шушы эшчәнлегегез турында да сөйләшик әле. Мин менә кичкенәдән балалар яраттым. Авылда көтү белән бөтен бала минем арттан чыгып йөри. Без дә күп балалы гаиләдә туган 8 бала. Шул балаларга мин концерт бирә идем. Аннан соң алар болыннар башта мунчада, аннары болыннарга китеп, урманнарга китеп, әти куып чыгарды да мунчадан. Шуннан соң инде болыннарда үзем костюмнар тегәдерим, әнинең иске күлмәкләреннән. Шулай итеп менә балаларны мин ярата идем кичкенәдән. Һәм инде үзем профессионал артист булгач, теге ниләрдә катнашырга туры килә, бик күп конкурсларда катнашырга туры килә. Ләкин мин шул конкурслардан ризасызлык белән чыккан балаларны күрә идем. Алар кайсы җылый, кайсы эләкмәгән, кайсы лауреат булган, кайсы булмаган. Бөтенесен тигез дисем килә, бөтенесенә лауреат итәсем килә. Шуннан соң Кырымга ял итәргә бара башлагач, Сөембикә анда исемен инде фестиваль әйтәм, миңа кирәк, фестиваль ясарга кирәк. Аннары күпме гыйлемем бар, аларны да балаларга бирәсем килә. Теге ни генә түгел, конкурс кына түгел, именно фестиваль. Анда рәхәтләнеп сөйләшергә, аралашырга, анда диңгездә коенырга, балаларга намазында өйрәтергә, азанында өйрәтергә. Шулай булды да ул. Һәм исемен Сөембикә варислары дип бирдем. Ни өчен инде Сөембикә ханбикә, безнеке Кырым килене, Кырым ханының хатыны бит инде. Менә Кырымда туды бу идея, һәм Кырымда аны үткәрергә. Шулай итеп 99 елдан бирле менә шушы фестиваль үткәрелеп килә, Аллага шөкер. Сезнең эшләрне саны китсәң, монда тапшыру җитмәс. Шуннан да сез оештыручы да, җырчы да, җәмәгать эшлеклесе дә. Ләкин сез иң беренче чиратта бит әле яраткан дәү әни. Шусы да намаз укый, Аллага шөкер. Мин татарча сөйләшәбез, шусы белән дә Аллага шөкер. Урамда инде нинди телдә сөйләшсәләр дә сөйләшсеннәр, өйдә без татарча сөйләшәбез. Шуңа күрә мин бик бәхетле, бик бәхетле. Рәхмәт Гөлзада. Һәр даим шөкер. Аллага шөкер. Без дә бүген Аллага шөкер дип торабыз безнең студиягә килгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә. Шулай милләтебез сагында торучы балалар үстергәнегез өчен, оныклар үстергәнегез өчен дә рәхмәт, иҗатыгыз өчен рәхмәт. Тагын очрашырга насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Иншалла. Бергә булыйк, иманлы булыйк, иманлы бәндәләр үстергә насыйп итсен. Ходаем, шөкер, бергә булыйк. Амин. Хәерле гыйлемнәр, хәерле бәндәләр безгә насыйп итсен, һәм халал ризык, халал хезмәт, халал ризык насыйп итсен Ходаем безгә. Һәр барчабызга да хәерле гомерләр насыйп итсен дип сезнең белән дә сау булашабыз, кадерле тамашачылар. Рәхмәт.